Сөекле кызыбыз, бик кадерле булган апабыз Аюпова Галия Мясутовна 10 гыйнвар көнне матур туган көнен каршылый. Аңа 49 яшь тула, дип башлана алдагы котлау хаты. Шын күңелдән котлап аңа җылы теләкләребезне без әти-әнисе, энесе Рафик тормыш иптәше Айгөл, сеңлесе Нурия тормыш иптәше Әнвәр, яраткан племенниге Камил, племенницалары Лилия, Галия, Ләйсән, Камила җиткерергә телибез. 49 ел элек 10 гыйнварда 7 салкын көнне дөньяга беренче балабыз килде. Бар җиһанны җылытырга теләгәндәй булып, яктылык һәм ихлас җылылык китерде үзе белән. Үсеп җиткәч, зур Ширкли авылы мәктәбендә тырышып укый башлый. Укытучылары аны бүген дә яратып, гел мактап кына телгә алалар. Яраткан кызыбыз, хөрмәтле апабыз, киң күңелле туганыбыз, татлы алмабыз, йөрәгебезне өзгән кызыбыз, якты кояшыбыз. Әлдә ярый син бар, шатлыкларыбызда да, авыр чагыбызда да, серләребезне бүлешергә дә бар булуыңа без бик шат. Яраткан апабыз, рәхмәт сиңа. Синең җылы сүзләрең безгә бик тә кирәк. Синең алтын кулларың бер кайчан әрне күрмәсеннәр. Синең йомшак, сабыр йөрәгең кайгылар тоймасын. Күпме генә яхшылыклар теләмиек, без беләбез. Синең кайгыңны баса алмабыз. Матур, парлы канат кагып яшәгәчтән соң ул кадерле киявебез яраткан тормыш иптәшен мәңгелеккә югалтты. Күпме генә еллар узса да, йөрәгебез әрнеп елап тора. Алай да Ходай язганны узып булмый. Баласы белән ул әкренләп яшәп килде. Үзенең җан юлдашын очратып, 2019 елда кабат оясын кырды. Хөрмәт иткән балабыз, безнең өчен борчылып яшәүче апабыз, сөекле хатын, йомшак күңелле килен һәм җиңги, балаларны кайгырта торган әни булып, ул иң матур хатын кызның чорына җитте. Бик тә уңган куллы, тәмле ашлар белән, йомшак күңеле белән каршы ала барыбызны да. Кемне дә кире борып җибәрми. Баласы өчен әти дә, әни дә булып тора ул. Ким күрсәтми, дөньясын тутыргысы кили, тырыш, чыдамлы булып тора. Я Раббым, бу алда да шулай булсын. Туган көнең белән ихлас килеш котлап сиңа кабат җир шарының бар изгелеген генә телибез. Һәр көн котлап сине кояш чыксын, сине назлап җилләр иссеннәр, яшәү матурлыгы, яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең, зур бәйрәмең белән шын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Елларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы-хәсрәт баш очыңнан узсын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Хөрмәтле Галия Мясутовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алда якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Güller gülle, jillerde dertli bugün, var dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün, tuğan günün, tuğan günün, күңелеңе dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin, tuğan günün, tuğan günün, күңелеңе dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Oyun külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında, şey urtalarına bit, ömrün kalendarında. Tuğan günün, күңелеңе dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin. Tuğan günün, күңелеңе dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет gültesin.
төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен.